Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Җәяүлеләр юлы кемгә кумаучалаган? Хәсән Туфан проспектындагы зебраның юкка чыгу сәбәпләре хәбәрчебез сюжетында. Татарстанда котыру чире очрагы теркәлгән, үзеңне һәм хайваннарны авырудан ничек саклап калырга? Лилия Гатина ачыклады. Крәшен чиркәвенең гүмбәзе урнаштырылды, төзекләндерү эшләре кайчан тамамланыр? Шәһәр хакимияте каршындагы Хәсән Туфан проспектында урнашкан җәяүлеләр юлы башка юк. Әлеге участокка койма урнаштырылды, ә юл билгеләре һәм ясалма тигезсезлекләр алынды. Мондай үзгәрешләр шәһәрдәшләрдә ризасызлык тудырды. Тулырак алдагы сюжетта. Әлеге җәяүлеләр юлы аша кеше күп йөри. Аны юк итү шәһәрдәшләрдә ризасызлык уятты. Машина йөртүчеләр хәзер бурылыш ясау катлаулы булыр дип борчыла. Элек зебра аша җәяүлеләрне үткәрү өчен машиналар агымы туктап кала иде. Шуңа күрә бурылырга өлгерергә мөмкин иде. Биредә пандуста махсус күтәрткеч җайланма да юк. Коляскадагы инвалидлар һәм кечкенә балалары булган ата-аналарга юл аркылы чыгу өчен Сөембикә проспектына кадәр барырга кирәк. Кто живет там, а ничего. Крылья у них выросли? Не выросли. Ну, извините, у стариков сил нет на этот мост бегать. Неудобно, потому что, знаете, пожилые люди, как-никак, надземный переход, да. А с другой стороны не будет пробок. Здесь должны поставить обычный подъемник, хотя вручную это будет невыносимо. Ну или придется обходить. Шәһәр хакимиятендә әлеге җәяүлеләр юлы юл транспорт һәлакәтләре күп булган урын дип хәбәр иттеләр. Хәтта ясалма тигезсезлекләр дә хәлне уңай якка үзгәртмәгән. В начальном этапе они помогали, но еще раз повторяю, что с каждым годом увеличивается поток транспортных средств, поэтому на сегодняшний день это не дает возможности обеспечить безопасность для пешеходов. Закрытие перехода согласовано с ГИБДД. Это позволит увеличить поток автомобилей, проходимость по Хәсән Туфана и снизит количество дорожно-транспортных происшествий на данном участке. Шәһәрдәшләр махсус күтәрткеч җайланма кирәклеге турындагы үтенечләрен ишетерләр һәм тиз арада аны урнаштырырлар дип үмитләнә. Ә кайберәүләр бу урында тормышларын куркыныч астына куеп, юл аркылы чыгуларын дәвам итә. Машина йөртүчеләр исә гадәт буенча элекке җәяүлеләр юлы каршында тизлеген киметә. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Медея шугалагы үз урынында калачак. 1 октябрьдә мэр Ноэль Мәхдиев шәһәрдәге спорт корылмаларын төзү буенча эш барышын тикшерү вакытында шугалагны ипподром яки яр буе мәйданы территориясенә күчерү турында сүз барган иде. Нәтиҗәдә шугалагны үз урынында калдырырга дип хәл иттеләр. Челнинский известия басмасына биргән интервьюсында Виктория спорт мәктәбе директоры Алфарид Нәбиев учреждениегә йөрүчеләр бу бозда яңа сезонда шөгыльләнә алачак дип белдерде. Гомумән Медеяга теләге булган һәркем йөри алачак. Бозны быел башка технология нигезендә катырырга планлаштыралар. Тукай районында котыру очрагы теркәлгән Октябрь Бүләк авылы территориясендә карантин игълан ителде. Тиешле буйрыкка Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Үз-үзеңне һәм хайваннарны куркыныч авырудан ничек сакларга хәбәрчебез Лилия Гатина белеште. 2019 елның 8 айы эчендә Татарстанда котыру авыруның 14 очрагы теркәлгән. Шуларның берсе Тукай районында. Сентябрь ахырында Октябрь Бүләк авылында авыру төлке тапканнар. Лаборатор тикшерүләр хайванда котыру авыруын раслаган. Хәзерге вакытта авылда 2 айга карантин игълан ителгән. На территории, где обнаружили лису, там сделали дезинфекцию. Также вакцинировали всех животных. Из этого ЛПХ нельзя ни мясо, ни молоко не продавать, ни ввоз, ни вывоз животных. Белгечләр билгеләп үткәнчә, 4 ел эчендә Татарстанда йорт һәм авыл хуҗалыгы хайваннары арасында котыру авыру 25 тапкырга кимегән. Профилактика чараларын үтәргә, мал асраучыларга үз вакытында прививка ясатырга кирәк. Ну бит авылда бит менә белән үземгә гүләйттем, анда безнең вроде дикий животныйлар вроде күренмәй. Мин анда ул миннән китмәй. Ул менә чыгам гүләйттем, җибәрәм. Ул метров 5 отходит миннән, туктап мине көтеп алып албасың. Котыру вируслы инфекцияларның иң куркынычларының берсе ул нерв системасының авыр зарарлануы белән үтә һәм үлем очраклары белән төгәлләнә. Бешенство йогышлы чир, бик куркыныч чир. Күбрәк чиракта ул дикий хайваннардан күчә инде, төлкеләр в основном. Бу төлкеләр идәге хайваннарны тешләргә булдыралар. Шуңа күрә дә инде һәр кеше белергә тиеш, үзләренең хайваннарына вакытында вакцинация ясарга тиешләр.
кытыру ширіне каршы. Татарстанда кеше авыруының соңгы очрагы 2014 елда теркәлгән. Вирус Гоадан кертелгән булган. Еш кына кытыру чыганагы булып төлкеләр, янутлар, этләр, кимерүчеләр һәм башка кыргый хайваннар тора. Кешеләр кытыру белән зарарланып, симптомнар үсеш алган очракта чир үлемгә китерә. Әмма авыру йоткырганнан соң ашыгыч вакцинация гадәттә авыруның үсешен булдырмый калырга мөмкинлек бирә. Шуңа күрә хайван тешләгәннән соң кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Җәмгыятьтә гаилә кыйммәтләрен ныгыту, гаиләләр санын арттыру һәм саклау максатыннан Татарстан мөфтияте 30-40 дип исемләнгән яңа эксперименталь проект игълан итә. 3 көнлек форум Булгарда гыйнвар аенда үтәчәк. Әлеге форумда исламда ир-ат белән хатын-кыз арасындагы мөнәсәбәтләр традициясе, мөселман гаиләсендә ир белән хатынның бурыч-вазифалары һәм балалар тәрбияләүнең ислам этикасы хакында фикер алышу күздә тотыла. 30-40 проектының асылы 30 яшьтән алып 40 яшькә кадәр булган егетләр һәм кызлар, гаиләлеләр, яисә гаиләсезләр инде аңлашыла, катнаша ала торган проект аралашу мөмкинлеге тудырыр өчен, рухи яктан баю мөмкинлеге тудырыр өчен, ислам дине кыйммәтләренә төшендерер өчен дигән ният белән эшләнде әлеге проект. Шулай күренекле мөселман галимнәре, имамнар белән очрашулар, тренинглар, фикерләшү мәйданчыклары һәм түгәрәк өстәлләр оештырылачак. Белем бирү дәресләреннән тыш күңел ачу чаралары һәм экскурсиялар каралган. Проектта катнашу бушлай, язылу өчен телефоннарны экраннарда күрәсез. Тиздән шәһәрдә керәшен чиркәү сафка басачак, аңа гөмбәз дә урнаштырылды. Төзелеш барышы белән хәбәрчебез танышты. Керәшеннәрнең гыйбадәт кылу йорты Гостев һәм Жданов урамнары счетында Мәләкәй саръягында урнашкан. Ширкәү төзелгәч, корылма үтелер дип планлаштырылган булса да, хәзер бу бинаны аш бүлмәсе итеп калдырырга дигән карарга килгәннәр. 3 октябрь көнне ширкәүгә гөмбәз урнаштырылды. Аның куполы белән кашны Казаннан алып киттеләр һәм инде анда монда службалар үткәреп, иманнар укып, әлбәттә Боровецкий ширкәвеннән, башка җирләрдән килеп, бу куполны урынына кую булды. Төп бинага килгәндә әлеге проект эшләре бара. Төзелеш эшләре тәмамлану турында сөйләргә әле иртә. Бизәү эшләреннән тыш ширкәүгә иконостас урнаштырылачак. Аны 23 октябрьдә кайтарачаклар. Төзелеш хәйриядән кергән акчалар хисабына башкарыла. Ширкәү төзелешенә волонтерлар да үз өлешен кертә. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу бәйрәмнең илебездә инде 40 еллык тарихы бар. 1994 елга кадәр ул октябрьнең соңгы якшәмбесендә билгеләп үтелде. Хәзер исә президент указы нигезендә ул 5 октябрьдә үткәрелә. Шәһәрдә 15 меңнән артык кеше мәгариф өлкәсендә хезмәт куя. Аларның 3602-се мәктәпләрдә укытучы булып эшли. Шәһәребезнең барлык укытучыларын, педагогларын чын күңелдән Яңалыклар иҗат төркеме исеменнән бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Сезгә сәламәтлек, сабырлык, иҗади уңышлар теләп калабыз. Бунгамнашлар, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Мировые бренды в Еврохенд. Скидки до 90%. Приходи и покупай качественную одежду из Европы для всей семьи. В ТЦ Эссен Грин 3005. Еврохенд! Представляем стильные, комфортные и технологичные кроссоверы и внедорожники Хавейл. Автомобили в наличии с выгодой до 330 тысяч рублей. В салоне официального дилера Хавейл Герман Авто. Телефон в Челнах 20 40 40. Эффективное лечение воспалительных заболеваний у женщин. Прием ведет опытный врач-гинеколог. Урологический центр «Урамед». Запись по телефону 49 22 10. Центр занятости приглашает граждан предпенсионного возраста на обучение профессиям и программам. Повар, кондитер, пекарь, оператор ЭВМ, ландшафтный дизайн, флорист, дизайн интерьера, компьютерная грамотность и другие. Телефон 52 51 32.